Siz yanılıqlar çağrılışan qoruysiz studiyada Alina Valiyeva, isenmisiz? To'qay rayonunda qish grippi taralу uchrag'i tirkaldi. Qalmash avulunda karantin e'lon etildi. Ishmakarlar bilan uchrashdi ham problemalar turida fikr olishdi. Rustam Minixanov ish safari bilan Shola shahrina keldi. To'qay rayonunda qish grippi taralу uchrag'i ochiqlandi. Navruz шығанағы Sholadan yiroq түгел Qalmash avulunda topildi. Alatan tish xallar komissiyasi oshig'i choralar ham karantin e'lon etdi. O'rinda bizning tushiruv turkumi bo'lib qaytdi. Hozir Qalmash avulundagi ferma territoriyasi sog' ostida kiruv yo'lida karantin deb yozilgan taqta o'rnashtirilgan. Ondan chiquvchi barliq texnikada ishga kiritilgan. Qish grippini uzgan otna oxirida Pitbulldik fermasida ochiqlaganlar qo'rqinish avuru taralanu to'xtatuv uchun qish yondirila. Официально двумя лабораториями, республиканскими лабораториями был поставлен диагноз грипп птиц. Также для подтверждения данные пробы были направлены в город Владимир. Это лаборатория в НИИЗЖ, подведомственного Ростехнадзора, где был поставлен также положительный диагноз на грипп птиц тип А H5. To'qay rayonining Qalmash Yuqori Boylar avulunda ham Yangi posyologundagi җирле халык хуҗалыкларын тикшерү башланды. Аларның козларын, тавыкларын, үрдәкләрен алалар. Ветеринарлар якын тирә районнарда яшәүчеләрне 2 көн дәвамында өй кошларын суярга чакыра. Соседи изняли. А как это происходило? Как пришли? Ну, пришли, попросили, зашли, сказали, что есть кура, забрали. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Фермада 42 меңгә якын питбулдик, шулай ук 1000гә якын чеби тотканнар. Алардан тыш юмырка һәм итләрне дә юк иттеләр. В Тукайском районе, село Қалмаш, крестьянское фермерское хозяйство, было выявлено падеж, что было происследовано, и получили предварительный результат на грипп птиц. После чего была оккупация поголовья внутри здания. Так, первый этаж 34 тысячи, второй этаж 8 тысяч молодняка, плюс 10 тысяч суточных цыплят, плюс 48 тысяч яйца. Республика аграрияларына терлекләрне карауның ябык режимына күчергә һәм Россельхознадзорлык барлык таләпләрен һәм күрсәтмәләрен үтәргә, хезмәткәрләрне һәм азык кертүне контрольдә тотарга тәкъдим иттеләр. Өй кошларын бары тик 4 айдан соң гына алып булачак. Лилия Гатина, Арина Аразова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Соңғы тәуліктен Татарстанда яшәүче 252 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Мишалда узган тәуліктен коронавирусның тагын 13 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 23 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 36305 очрагы билгеле. Аларның 29859 терелгәне 493 узган тәулектә. Ishmakarlar bilan uchrashdi ham problemalar turida fikr olishdi. Татарстан Республикасы президенты Rustam Minixanov ish safari bilan Sholaga keldi. Ул ishquarlar bilan resurslar qitligi, җир мәсьәләләре турында fikr olishdi. Шулай ук Greentom төбәк операторынан бизнес белән килешү өчен 1 ай вакыт бирде. Мы прекрасно понимаем, что технический кислород идет на нужды больниц. Сегодня в ковидной ситуации 90% действительно его уходят, и в обычной жизни его хватало, тех мощностей, которые были. Но этот ковид, может, еще вечно будет продолжаться, и нам с этим что-то нужно делать. Эшмәкәрләрнең борчыган темаларның берсе техник кислород җитмәү. Бүген күпчелек кислород хастаханәләренең кызыл зоналарына китә. Шуның аркасында сәнәгатьтә дефицит барлыкка килде дип билгеләп үтә эшмәкәрләр. Шулда җитештерүдә кислород куллана торган 100дән артык предприятие исәпләнә. Керем 30%-ка кимегән. Увеличить элемент наш. Ну, здесь не надо учить вас. Найдете, 150 тонн в месяц, а у нас в день сколько тонн там? 3-4 тонны. Это мелочь. Надо найти, чтобы предприятие работало. Республика президенты белән очрашуда чүп реформасында игътибарсыз калдырмадылар. Эшмәкәрләр Greentom төбәк операторы эшчәнлегенә зарланды. Алар берничә проблеманы атады. Норматив буенча арттырылган түләүләр, хезмәтләр күрсәтмәү, суд дәгъвалары. Рустам Нургалиевич, то, что я сейчас услышала, я обязательно с этой проблемой разберусь. То есть вот я доступна, я здесь, телефонами обменяемся. На меня вы все доступны. Никуда вы не денетесь. Удобные, неудобные. Вы у нас 2 оператора. И понятно, что у вас есть свои интересы, у них есть нормативная база. Поэтому, должны быть какие-то у нас подходы. И мы можем вычислять только по нормативам. Норматив мы берем, исходя из 922 постановления правительства Республики Татарстан.
возраста. Поэтому ко всем мы подходим, стараемся. Это наше постановление или федеральное? 922 это наше, которое касается нормативов, а 505 постановление это федеральное. Там всего предусмотрено 2 способа учета. И оба они, по сути дела, по нормативу. Мұнан тыш Рүстәм Миңнеханов инвестицион үсеш агентлыгы җитәкчесе Толия Миңнуллинага сәнәгать парклары резидентларына җир бирү тәртибен яңадан карарга кушты. Татарстан президенты бизнеска күбрәк ышанырга өндәде. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Экспо Камада Беларусь кимнәре ярминкә күргәзмәсе ачылды. Мишаллы халкына бу юлы нәрсәләр тәкъдим итәләре киләсе материалда. Аяк шашуы, буыннар авыруы һәм башкалар аяклары белән проблемалар булган кешеләр аяк киеме сайлауның кыенлыгын яхшы белә. Беларусь аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсендә бик күп модельләр тәкъдим ителгән. Алар арасында ортопедик табанлы, липучкалы һәм бәйләгечле аяк киемнәре бар. Обувь очень удобная, да, очень удобная. Как раз вот по моей ножке. Вот думаю, которые взять. Не могу решиться. Здесь очень молодцы продавцы. Они все подскажут, все покажут. Вот это самое главное. Очень разнообразные, цены приемлемые, конечно. Долго носится и удобная колодка. Бирдә тәҗрибәле консультантлар сезгә аяк киемен сайларга ярдәм итәчәк. Күргәзмәдә хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә модельләр табарга мөмкин. Беларусь җитештерүчеләреннән килгән кышка аяк киеменең төп өстенлеге шумый торган табанлы, йомшак тиридән тегелгән булуы һәм ортопедик җайланмалы булуында. Барлык моделләр дә немец технологияләре буенча эшләнгән. Большая часть обуви у нас идет на проблемные ноги, такие как растоптанные, косточки, различные высокие подъемы. Приходите к нам, мы вам с радостью подберем, и вы будете с удобством ходить зимой. Это идет натуральная кожа. Также идет натуральная овчина внутри, так что будет зимой очень тепло. Күргәзмәдә төрле зәвыкка һәм төрле мөмкинлекләр буенча уңайлы аяк киемнәре табып була. Хатын-кызлар модельләре 44-нче үлчәмгә, ир-атлар 49-нче үлчәмгә кадәр тәкъдим ителә. Аяк киеме натураль материаллар ішендә натураль мех яки йон белән эшләнгән. Җылы һәм сыйфатлы аяк киеме сатып алырга ашыгыз. Күргәзмә 29 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Әбесізні есігізге түшірәбіз коронавирус инфекциясы білән ауырышылар саны артам прививка ясатырға ашығыз, чөнки ол вирусны яқтырмас үшін ең ышанычлы ысул. Өзігізні һәм якыннарыгызны саклағыз. Бүгінге шулар иде, мин Алина Валиевам, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. С 22 по 27 ноября свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. Улица УТЦ Грин, остановка Глобус. Черная пятница в центре слуха Видекс. Только до конца ноября скидки на слуховые аппараты 20%. Телефон 22 2062. Центр восстановительной медицины. Реабилитация после инсультов, суставных и черепно-мозговых травм. Прием невролога, ортопеда, психолога. Телефон 78 09 35.